Зейнең берничә кибетендә хәзер игелек кәрзиннәре эшли. Теләге булган һәркем хәрбиләр өчен аларда иң кирәкле әйберләр калдыра ала. Бу узак саклана торган азык-төлек, консервалар, юеш салфетка, шырпы һәм башкалар. Бу эшне Жылы Зей хәйрия фонды вәкилләре оештырды. Мы первое время ставили в находке в магазине. Вот как раз тогда и было очень востребованы продуктовые наборы. Там вообще очень люди хорошо помогали, вообще здорово. Затем мы все равно установили корзину не так давно. Игелек кәрзиннәре Зейнең Ялшыгыл, Рафиков, Нариман, Шоссе, Октябрь урамнарында урнашкан кибетләрендә бар. Халыкның битараф булмауларын, бик теләп кирәк ярагын калдыруларын әйтә сатучылар. Корзина добра в нашем магазине стоит уже около года. Люди с удовольствием приобретают товары первой необходимости нашим бойцам. Это макароны, крупы, воды, спички, личные вещи какие-то необходимые. Люди к этому относятся положительно очень. Спасибо им большое за это. Кәрзиннәрдә тупланган кирәк яраклар егетләргә генә түгел, Луганск өлкәсендәге балалар йортына да тапшырыла, ди бу эшне оештыручылар. Хәрбиләргә акчалата ярдәм итәргә теләүчеләр өчен кәрзиннәр янына QR-кодлар да урнаштырылган. Аның аша билгеле хисап счетына махсус хәрби операциядәге егетләргә гуманитар ярдәм өчен акча күчерергә мөмкин. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.